Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Аднаның иң матур, иң мөкаддәс көне булып торган җомга иртәсендә бүген дә сезнең белән эфирда Миңназыйм Сәфәров булырмын. Адам баласы бөтен нәрсәгә дә бик тиз күнә. Без инде бүген ана телебезнең тулы хокуклы дәүләт теле булып китә алмавына да, телебезне мәктәпләрдә ата-аналар теләгенә карап кына өйрәтүләренә дә, бөтен өлкәдә диярлек хөкем сөргән үзешчәнлеккә дә исебез китми. Кайчандыр кычкырып торган кимчелекләр бүген инде нормага әверелде. Бәхетебезгә мондый вазгыять белән килешмичә, үз кыбылаларыннан тайпылмыйча яшәүче милләттәшләребез дә бар, шөкер. Бүген без студиягә шундыйларның берсен чакырдык. Айдар Айрат улы Габдинов. 1969 елның 10 сентябрендә Башкортстанның Куйыргазы районы Тимербай авылында туган. Башкорт дәүләт университетының филология факультетын тәмамлый. Студент чагында ук радиода диктор булып эшли, әдәби-музыкаль тапшырулар алып бара. Укуын тәмамлагач, Уфа педагогия институтында укыта башлый. Аннары Казан консерваториясына Зилә Сөнгатуллина курсына укырга керә. Киң җәмәгатьчелеккә Казан филармониясының Идел егетләре ансамбле солисты булып таныла. Татарстанның ат казанган артисты. Хатыны Зилә ханым белән 3 бала тәрбияләп үстергәннәр. Хайырлы көн, Айдар әфәнде. Хайырлы көн, Миңназыйм әфәнде. Хайырлы көн, Татарстан. Бүген сәләте булганнар да, булмаганнар да сәхнәдә, дип әйтәбез инде без, әйме? Әмма сезне, хәтерем ялгышмаса, бер бәйгедә җиңеп чыкканнан соң Мирсәет Яруллин үзе чакырса да Казанга укырга килергә. Сез Уфада калып, институтта укытуны сайлагансыз. Бу нәрсә дигән сүз? Әтиегез артистның үгет-нәсихатының нәтиҗәсеме, әллә үзегезгә артист буларак ышанмау идеме ул? Нәрсә бу? Гади генә әйтеп әйткәндә, бу дуслык җыры 94 конкурсында булган Нефтекафан шәһәрендә. Мин анда лауреат булган идем, беренче дәрәҗәдәге Башкортстанны мин анда тәкъдим иткән идем. Татарстаннан Равил Галиев тәкъдим иткән, безгә икебезгә дә беренче урын бирделәр. Татарстанда да, Башкортстанда Кайсытмаска дип инде. Әмма ләкин мин ул вакытны әле җырга барыбер теге бик әһәмият биреп бетерми идем. Яңа гына университетны тәмамлаган чагым. Ул мауга дип кенә караган. Мауга дип кенә, менә нәкъ дөрес әйттегез. Мауга дип кенә карый идем. Мирсәет Яруллин миндә миңа шул вакытны эндәшкән иде. Бәлки менә шулай уку җыр буенча укырсыз дип. Мен инде Мирсәет абыйм әйтәм, яңа гына университетны укып бетердем әйтәм, хәзер тагын укымыйм инде дип кенә көлеп кенә җавап биргән идем. Әмма ләкин бер вакытта да юк әйтергә ярамый. Тормыш. Шул ул әйткәнчә булды барыбер. Ул әйткәнчә булды. Консерваториягә кереп, укып, барыбер шул юлны китәргә язмыш. Шулай булды. Менә мин әзрәк кенә бит әле педагоглык эше белән дә шөгыльләнәм. Студентларга әйткәнлегем бар иде минем. Шагыйрьләргә әйтелгән инде ул. Әгәр дә шигырь яза алмый торсагыз, зинһар өчен язмагыз дип. Әгәр дә яза алмыйсыз икән, язасыз инде. Тора алмыйсыз икән. Шуңа күрә студентларга да әйтәм, әгәр дә җырламыйча тора аласыз икән, җырламагыз дип. Ну, җырламыйча тора алмыйсыз икән, җырлыйсыз инде дип. Сәхнәнең артын күргәннән соң, шул фән өлкәсендә каласы булган икән дип үкенгән чаклар булмадымы? Югай, үкенгән чаклар булмады. Ни өчен дигәндә, мин инде сөйләшә башлаган шул җырлый башлаган, шул җырлау миндә төп стержень булгандыр инде ул. Шуңа күрә мин инде консерватория хәтле үк җырлый идем инде. Башкорт дәүләт университетында укыганда мин беренче курстан алып факультет общественных профессий дип атала инде ул. Мин шунда Тәнзилә Каримова классында җыр буенча укый башлаган идем инде параллель рәвештә. Шуннан соң бөтен концертларда, бөтен мероприятиеларда университетта катнашып килдем. Университетта инде популяр билгеле кеше булып китте безнеңчә. Шуннан соң университетны укып беткәчтә инде мин сер итеп кенә аны кешегә бик әйткәндәй сәнгать училищесында укый башлаган идем. Параллель булган дигән сүз инде. Шуңа күрә күңелдә булган инде ул. Шуңа күрә барыбер теге җырга киткәнемә үкенмәдем. Әмма ләкин мин филологияны укуыма бер генә дә үкенмим. Нишләгәндә ул миңа
үземнең акылымны, зиһенемне кеңәйтергә бик нык ярдәм итте. Бигрәк тә. Әлбәттә. Җыр сәнгате бар, югарысын җыр сәнгате бар. Бар попса дип әйтәләр инде хәзер яшьләр тел белән әйтсәк, шоу бизнес дип әйтәләр аныймы? Алар менә тиеш шартына китереп башкарылган җыр ул кешенең күңелен актарып чыгара, ул аның зәвыгын үстерә дип әйтәбез бит инде без, әйме? Һәм икенчесе киресенчә зәвыгын төшерә дип әйтәбез. Попса бүген әйме? Ул ишкенлек бүген ишеттең, кичкә оныттың дигәндәй. Менә ләкин ул кызганча каршы соңгысы нормага әйләнеп бара. Әйтеп бит әлбез җырлый белгән дә, җырлый белмәгән дә сәхнә дип әйттек. Тыңлаучы әйтергә мөмкин. Менә бу бит сәхнә сәнгать икән бит дип әйтергә мөмкин, әйме? Менә бу җиңеләюгә ничек каршы торырга? Шын сәнгать һәм шоу бизнес арасында. Мин уйлыйм инде компромисска килеп, алар икесе дә яшәүгә хокуклы дип. Үзешчәнлек тә булырга тиеш, югары сәнгать әлбәттә булырга тиеш. Бер генә нәрсәгә басым ясыйм, югары сәнгать, ул югары сәнгать, ул классика, ул әйдәп баручы булырга тиеш. Шуңа күрә безнең гомумән көнкүрешебездә, концертларыбызда, театрларыбызда классика ул әйдәп барырга тиеш. Үрнәк шикелле булырга тиеш, ул тәрбияләргә тиеш. Менә әле бит әле ишетеп калдым, менә бер баянчы сөйләйди дип, мин җырга күчәм әле. Баянны ташлап, халыкның нинди җыр яратканын беләм мин дип әйтә. Менә алай гына түгел, классика безнең сәнгатьнең иң матур үрнәкләре, алар һәр вакытта радио, телевидение һәм сәхнәдә яңгырап торырга тиеш, алар халыкны тәрбияләп торырга тиешләр. Үзешчәнлек шулай ул инде ул күңел ачыр өчен ул үзе булай да барыбер яшәячәк. Нишен дигәндә үзешчәнлек ул яшәмичә булдыра алмый, халык булганда үзешчәнлек булачак. Инде менә профессионал укып чыккан сәнгать әһелләре, җырчылар булган вакытта алар инде халыкны сәнгатьнең иң югары үрнәкләре белән тәрбияләп торырга тиешләр дип. Һәм тамашачыдан аера белергә тиеш инде, һәм алар күбрәк булса тамашачыны аера да башлаячак. Ничек кенә әйтсәк тә, сәләт ул каннан да көчә торгандыр дип уйлыйм мин. Чөнки Айрат Габдиновтан, артист Айрат Габдиновтан, Айдар Габдинов туган, Татарстанның атказанган артисты, Башкортстанның атказанган артисты, халыкара конкурслар бәйгесендә җиңгән кешенең баласы Айсылу Габдинова да артистка, артисттан артист туа булып чыга иде. Ләкин әле сезнең тагын бит әле сездән туган ике ул да бар. Ильяс белән Мансур. Аларның сәнгатькә нинди мөнәсәбәте бармы бер төрле? Әллә гайрәтләрен чигердегезме? Җиткән бездә икәү дә дибме? Мөгаен шулайдыр. Мөгаен дөрес әйтәсез, гайрәтләрен чигәргәнбездер әзрәк. Нишен дигәндә алар икесе дә сәнгать юлыннан китмәделәр. Айсылудан гайры. Туганда күрсәләр дә, югыйсә ясында алар бала чагында, кичкенә чакларында алар икесе дә сәнгать ничектер тартылган кебек булдылар. Мәсәлән, Ильяс әле ул флейтада уйнады, бик матур уйнады, әзрәк уйнады да ташлады. Флейтасына бик матур әйбәт килеп чыга иде. Маугып алды. Җырларга да булдыра, тавышы бик матур, ритм һәм тавышы бик матур иде. Мансур инде безнең баян буенча укып китте һәм беренче музыка мәктәбен нигә кызыл дипломга тәмамлап чыкты. Әмма ләкин шул ук вакытта ул параллель рәвештә инде 4 яшьтән үк футбол белән мавыгып киткән иде. Футбол, спорт белән. Футбол үзенә ныграк тартты аны. Шулай итеп, Ильяс безнең әлеге вакытта укып йөри. Ул инде хәзер теге бик модны дип әйтик инде булганча шул программирование, IT диләр бит, юнәлеш буенча нидә кызыксына инде, шул юнәлеш буенчарак бара. Мансур безнең спорт буенча һаман дәвам итә. Ул әлеге вакытта шул спорт буенча безнең спорт һәм физикультура университетында әле белем алып йөри. Футбол буенча уйный, футбол уйный инде. Милләтебезнең теле киләчәге турында сөйләшкәндә без еш кына пессимизмга бирелергә яратабыз. Бетәбез инде дибез. Бигрәк тә бу өлкәдә тырышалар үзләренең балалары, оныклары
телдән язган дип әйтсәк хатырак әйтү булыр инде ул белеп бетермәгән милләтпәрвәрләребез тырыша бу өлкәдә бетәбез дип. Менә шушы агымга бирелмәс өчен әлбәттә без яшермибез тегешеннән дә бөтенесе алдагы дип әйтеп булмый. Телебез мәсьәләсендә дә, киләчәгебез мәсьәләсендә дә ул сез регионнарга җиргән кеше буларак сездә анда хәлләрне чамалыйсыздыр дип беләм инде. Ләкин моңа каршы ничек торырга? Моңа каршы торырга кирәктер бит инде. Дәүләттә юк дип кенә булмый бит инде. Үзеңнең гаиләңдә булмаганны дәүләттән сорап булмый бит инде. Юк инде. Менә шуннан да бу бик катлаулы мәсьәлә. Әгәр дә аны бер-ике җөмлә белән генә әйтеп булса, бу мәсьәлә күптән хәл ителгән дә булыр иде мөгаен. Ну минем катгый уем шул инде, кеше үзеннән башларга тиеш. Үзенең гаиләсеннән башларга тиеш. Үзенең балаларыннан башларга тиеш. Без инде менә телне, мәдәниятне сакларга тиебез. Аллага шөкер, менә 3 бала тәрбияләп үстереп киләбез, үстердек. Дип әйтергә була хәзер. Дип әйтергә була инде хәзер эшчедә балих булдылар. Эшчедә туган телебезне, җырларыбызны, мәдәниятебезне бик беләләр. Җырларын да беләләр, телне дә камил рәвештә беләләр. Ул аларга башка телләрне, урыс телен әйтик, һәм башка телләрне, башка мәдәниятләрне белергә һич кенә дә камачауламады. Алар башкасын да беләләр. Менә минем улларым, алар икесе дә инглиз телендә яхшы гына суккалыйлар шулай. Татар телен белүенә карамастан татар телен дә беләләр, урыс телен дә беләләр, инглиз телен дә беләләр. Беләләр дип әйтеп булмый инде ул хәтле, әмма ләкин беләләр. Үзләренә кирәк кадәрсен беләләр дип әйтик. Кирәк булса, алар анысын тагын да ныграк тарттырып сөйләшеп тә китәрләр. Шуңа күрә гаиләдән башларга кирәк, кыскасы, минемчә. Гаиләдә булмаганны җәмгыятьтән сорап булмый шуннан да. Менә әгәр дә үзең гаиләдә балаларың белән сөйләшмәгәнсең икән, нишләп мәктәптә өйрәтмиләр дип кенә утырып булмый. Әгәр дә син гаиләңдә сөйләшмисең икән балаң белән туган телеңдә, бу мөнәсәбәт дигән сүз инде, татар теленә мөнәсәбәт дигән сүз. Мәктәп кенә аны биреп бетерә алмый. Тагын шунысын беләм, баланы менә татар гаиләләрендә баланы беренче чиратта туган телендә өйрәтергә кирәк. Нишен дигәндә, иң башта урысча өйрәтеп, шуннан соң туган телне бирәм дисәң, анысы инде соң була. Үзеңә үзең авырлык тудыр дигән сүз инде бу. Шулай. Ул соң да була ул. Аны өйрәнмиләр диләр. Безнең бит татарда шундый сүз дә бар. Шитекченең шитеге юк дигән сүз инде. Зилә ханымның шитеге бар, чөнки Зилә ханым хатыныгыз сезнең Татарстанның атказанган укытучысы, мин ялгышмасам име. Ул балаларга үзе дә татар теле әдәбият укыта бит. Димәк, аның да өлеше бар дигән сүз инде, әти-әни дигәндә. Әлбәттә бар. Әлбәттә бар. Ул мәктәптә урыс телле балаларга тагы зуррак саваплар шишкән әлеме? Татар теле укыта. Мин инде аның укучыларын күргәнем дә бар. Урыс угылы, урыс балалары саф татарча сөйләшкәннәрен күрдем. Әйтәм, керәшендер булар дип. Юк, керәшендә түгел икән. Урыслар, урыс балалары татарча сөйләшәләр. Менә без бит инде еш кына зарланабыз, өйрәтеп булмый дип. Мин инде кыска гына әйтеп әйткәндә шунысын аңладым. Әгәр дә дөрес итеп өйрәтсәң, тырышып күңелеңне биреп өйрәтсәң, өйрәтергә була. Әлегә баягы фәнне яратыр өчен аның укытучысын яратырга кирәк име? Укытучыны кайсы чиракта яраталар? Аның үзенең фәнен белгән чиракта, үзенең фәнне бирелгәнен аңлаган чиракта, шуннан да татар телен һәм әдәбиятын фән буларак караган чиракта, бу чиракта. Шулай. Шуннан да тәрбияләргә була торгандыр. Үз эшен яраткан, үз эшен белгән кешеләр эшләргә тиеш, очраклы кешеләр түгел, әлбәттә. Шулай булсын, безнең әңгәмәбез азагына якынлашты, кызганычка каршы. Кызган җирендә генә имеш. Шуңа күрә без бүген хәзер Марсель Пруст сорауларына күчәбез сезнең белән. Сезнең төп сыйфатыгыз үзегезнең? Кыюсызлыграк. Тыйнаклык име? Артык тыйнаклык. Тыйнаклыктыр, дөрес менә, дөрес әйттегез. Рәхмәт. Иратларда сез югары бәяләй торган сыйфатлар? Ышанычлылык үз сүзендә тора белү. Хатын-кызларда? Хатын-кызларда үзенең хатын-кыз икәнен онытмаска кирәк. Хатын-кыз булып кала белү. Хатын-кызлык, женственность урысча әйткәндә. Сезнең өчен иң зур бәхет нәрсә ул? Минем өчен иң зур бәхет ул гаилә бәхете.
Нинди илде яшәгән теләгегез? Татарстанда. Яраткан язучыларыгыз? Амирхан Геники. Көбіндалар мен барысында яратам. Аларның теге берсен яратам, икенчесен Бу яратам. шартта сез классик җырчы буларак, классик әдәбиятында атаудан Амирхан Геникидән башлавыгыз, шуннан шул турыда ишарәләйин дейме? Лев Толстой һәм башкалар көбіндалар. Яраткан ризыгыз? Тормыш иптәшем Зилә Нәрсә пешерсә име? Шуңа ул белә минем нәрсә яраткан. Тормышта иң сөймәгән нәрсәгез? Иң сөймәгән нәрсәм ул икейөзлелек. Икейөзлелек. Тормыш девизыгыз? Күңелдә генә җитә торган. Күңелдә генә йөртә торганмы? Төшенкелеккә бирелмәскә. Амин шулай булсын. Һәр вакытта да оптимизм белән яшәгән насыйп булсын, пессимизм белән түгел. Рәхмәт. Рәхмәт үзегезгә. Тиз үзгәрешән дөньяда үз кыйбалаңны җуймас өчен бүгенге кунагыбыз Татарстанның атказанган артисты Айдар Габдинов кебек үзгәрми торган кыйммәтләрне санлап яшәүчеләрдән булсак дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик. Kozlar kite жылы якка, Türkümleri bilen gel birge, Kozlar ışa, biz yakın dostlar, Sağınışıp girdik görüşürge, Kozlar ışa, sızılıp kala zenger yolları, Kozlar kebek öter, tezilip öter, Unutulmazlık yaşlık yılları. Yazgı күкрәү, тәүге шашкын хисләр, Шул хисләрне искә кем алмас, Саф хыяллар белән беркетелгән, Яшьлек дуслыгыбыз югалмас. Kozlar ışa sızılıp kala zenger yolları, Kozlar kebek öter, tezilip öter, Unutulmazlık yaşlık yılları. Kozlar ışa havalarda, sızılıp kala zenger yolları, Kozlar kebek öter, tezilip öter, Unutulmazlık yaşlık yılları.